الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد عن ابن عمر رضي الله عنه قال أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبه فقال كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر السبيل. وكان ابن عمر رضي الله عنه يقول إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. رواه Buxoriy so'zini Buxoriy juz'ida keladi. Sahih hadislardan bo'lib turadi. Ibn Umar ismli sahaba ayta, bir vaqtda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yelkamdan oldi dedi, yelkamdan tutdi dedi. Ham aytdi, bu dunyoda g'arib kishi simon bo'ldi yoki musofir kabi yashadi. Narsa degan so'zini g'arib, ya'ni chet el kishisi endi. Bizga chet eldan biror kishi kelayotgan endi, u bitimda vaqtli shag'ana kelasholay bitindi. Unda vaqtli shatrada ketib bora endi. Ул g'arib deb ataladi. Ruscha esa чужестранец deylar endi. Ham yakinni musofir kebek bo'ldi endi, yo'l o'tuvchi deydi, musofir kishi endi. Biz biror qo'ya boramiz ekan, masalan, Qozonga manda, Moskvaga men butun chet elga men bizanda musofir vaqtli shag'ana bo'ladi. Shulay bit endi. Bizanda uylarda tuzmaymiz, bizanda zo'r maqsadlarda qo'ymaymiz, boramiz-da, ishni ishlaymiz-da, qaytamiz endi. Ham payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shusha yelkasini aytib, Ibn Umar vasiyat ayta, nasihat qila, shusha dunyoda shusha musofir kebekgina yashadi. Ya'ni narsa degan so'z, bu dunyoga zo'r umidlar, zo'r maqsadlar qo'ymadi. Bu narsa degan so'z, biz har birimiz bilamiz, biz bunda vaqtli shag'ana keldik. Shulay biting, ko'p mudar yashaymiz-da ketamiz. Ham birimiz-da bilmay qachon ketashakni. Birimiz-da bilmay. Bugun mal, ertaga mal, kechga xatli yashaymizmi, tunga xatli yashaymizmi, ertaga xatli yashaymizmi, birimiz-da bilmaymiz. Shunga ko'ra narsada shusha dunyoda musofir kebekgina bo'ldi. Musofir biror qo'ya borsa, o'zi bilan kerak-yaroqligini oladi. Shusha yo'lga yetarlik ortig'ini olmay chiqib ketadi. Shulay bit endi. Ham u borgan yerida endi zo'r maqsadlar qo'yib, bunda shuni tuzayim, bunda shuni ishlayim deb endi bir narsada oldina bir maqsadda qo'ymaydi. Borada qaytaydi. Hamda mana shusha dunyoda biz shusha dunyoga baylanib yotirga tegish tugildi. Bizning bitta maqsadimiz oxiratda bo'larga tegish bizga. Biz uyni tuzirga tegishmizdi oxiratda deydi. Bu dunyoda to'y, oxiratda. Biz unda tirishirga tegishmiz, nisha ketib oxiratda, nisha ketib jannatga kirib bo'la, nisha ketib bizga jannat eshiklarini ochasizlar, mana shuni bilirga, o'rganirga, shunga umtilirga tegishmiz deydi. Ham bir qachonda endi unutirga yaramaydi. Oxirgi tug'an yerimiz endi, oxirgi o'g'ranimiz endi shu oxirat ekan. Ham Adam bolasining betini tug'an yeri jannat bo'ldi. Adam alayhissalom ana biz Havo bilan eng birinchi narsa jannatda yashadilar. Shulay betini tug'an yerimiz bitta Adam bolasining u jannat. Gunoh qilg'ashini ularni Alloh subhanahu taolo quvib chiqardi. Shulay betini ular tavba qilg'ashini keri qaytardi. Hamma shunga ko'ra aslida Adam bolasining o'rni u jannatda edi. Hamma shu tug'an yerimizga endi biz umtillarga tegishmiz endi. Ma bu ituzlar deganda bunda durust anglarga kerakdigi. Bu dunyoda ituzimish yasharga degan so'z to'g'ri. Bu dunyoda o'zingga tega turarga, bolalaringga, oilalaring sen ta'min etirga tegish. Ammo lekin endi mana shu birinchi o'rin bo'larga tegish to'g'ri. Bu dunyoni vaqtlicha kishi bitin ituzi boshlaykan, anga bir narsa da kerakmi. Bitta boshi o'yi bilan butun shu manchak o'xsha topirga, nechik metrga ul oxirat turida umuman o'ylamaydi. Mana payg'ambar shuni aytdi. Ya'ni bizning birinchi oxirat bo'larga tegish. Anlarig'ina endi shu bu dunyo. Dunyoni da unutirga yaramaydi, chunki biz oxiratga boramiz, dunyo o'sha, dunyo ko'pir o'sha. Shunda imtihon beradi. Ammo lekin narsagini ishlasak-da biz oxiratni o'ylarga tegishmiz. Narsagini ishlasak-da kasb etamiz ekan, bizning niyat bo'larga tegish, mana ixlosdan kasb etamanda ishlayim, aqsha topam,
Иң беренче уй булырга тиеш эшкә кергәнче инде, кәсеп иткәнче, бу эшем, бу кәсебем хәләлме? Шушы эш белән эшләп мин җәннәткә керә аламмы? Әгәр дә харам эш буласың икән инде, харам эшләп син җәннәткә керә алмыйсың. Шулай бит. Хәләл икән, син ниятеңне төзәтергә тиешсең. Кәсеп итәм, акча алам. Иң беренче Аллаһ ризалыгы өчен үстемдә булган бурычымны үтим, ул гаиләмне туендырам. Хәләл ризык алып кайтам, хатыныма, балаларыма, хаманнан кала икән инде, ярдәм итәм әти-әниемә, анда мохтаҗларга. Шушы гадәти генә гадәттә дә без ниятләргә тиешбез ахират турында, җәннәткә керү турында. Аллаһ ризалыгы өчен булырга тиеш. Ни генә эш тотындык икән, шулай тагын өйгә кайтабыз. Ит үзибез икән, ит үзегәндә дә иң беренче дөньяда яшәр өчен генә төзибез дип түгел, иң беренче шушы гаиләмнең үстемдә бурычымны үтим дип. Аллаһ Тәгалә бит инде әманәт итеп бирде безгә, хатынны әманәт итеп бирде, балаларны. Алар безнең өстә әманәт. Без аларны тәэмин итеп торырга тиешбез. Әгәр дә тәэмин итеп тормыйбыз икән, без гөнаһлы булабыз. Аллаһ Тәгалә кыямәт көндә сорыячак. Шуңа күрә ит үзегәндә дә безнең ният була нинди? Шушы Аллаһ каршында әманәтемне үтим. Аллаһ Тәгалә бирде миңа хатын, бирде балалар, шушы зур нимәт ниме? Мин шушы әманәтне үтәп, Аллаһ ризалыгы өчен шушыны ине төзәп, балаларым, гаиләм белән шушы өемдә төзим дип. Төзеп чыгам, һәм Аллаһ Субхана Тәгалә инде миннән риза булып инде, әҗр савабын биреп инде җәннәткә кертә дип инде. Һәм шул вакытта без өйрәнергә тиешбез, гыйлем алырга тиешбез, җәннәттә ничек ит төзеп була. Ул безнең максат булырга тиеш. Җәннәттә ничек ит төзеп була, җәннәттә ничек агачлар утыртып була, ничек итеп матур бакчалар ясап була җәннәттә. Без моны бөтенесен өйрәнергә тиешбез. Бу безнең максат булырга тиеш җәннәткә керер өчен инде. Кызганычка каршы, кеше шушы вакытлы дөньяда алдалана, ахиратны онытып. Дөнья эшендә 5 сәгать булса да, мәсәлән, чиратта торып, мәсәлән, акча аласы барды, эшендән да зарплатымы, андай чиратлар юктыр инде. Ләкин элек бар иде инде. 3-4 сәгать зарплата алып торасың. Берсе дә зарланмый басып тора. Әмма ләкин инде намазда әзрәк кенә инде имам артыграк укыса инде бөтенс ахпык килә инде. Намаз нитте, аягыма орта башы. Әмма ләкин акча алыр алдыннан, матди нәрсә алыр алдыннан кеше тора, берни зарланмый. Әмма ләкин ахиратка илтә торган эш аны ардыра, ыхпык китерә. Әмма ләкин вакытлыча дөньяның эше аны ардырмый да, талдырмый да. Һәм кеше инде һәр вакытта да үлчәргә тиеш, нәрсәңә кадерле. Шушы үтәчәк вакытлыча дөньямы яки мәңгелеккә илтәчәк, мәңгелек йортына илтәчәк шушы гамәлме? Гел уйланырга тиеш инде. Һәм әйткәник бит, мусафир кеше үзенә кирәкле яракларын ала да юлга чыга дип инде. Һәм менә мөэминнәр ди, Аллаһ Субханаһу Куръанда әйтә: "Ва тазавваду фа инна хайра зади ат-тaqва" инде. Юлга кирәк яракларыгызны туплагыз да инде бу дөньяда яшәгәндә, иң яхшы кирәк ярак ул тaqвалык ди, ягъни Аллаһтан курку ди. Кушканнарын үтәү ди. Без шушы дөнья юлында ахиратка барабыз бит инде. Иң хайырлы үзебезгә туплый торган кирәк ярагыбыз ул тaqвалык ди, Аллаһтан курку ди. Аллаһның тыйганнарыннан тыелу, кушканнарын үтәү ди инде. Һәм шушы Ибн Умарга радиллаһу анһу пәйгамбәрбез әйткәндә, галимнәр әйтә, Ибн Умар ул вакытта бик яшь булган диләр. Һәм пәйгамбәр саллаллаһу шушы яшь булуына карамастан да шундый күркәм сүзләрне әйткән. Шушы дөнья белән бәйләнмәскә. Бу күрсәтә, бу яшь булганга да инде кичкенәдән тәрбияләргә кирәк, шушы ахират турында сөйләп, күбрәк ахират белән бәйләп инде. Һәм Ибн Умар кичкенә булуына карамастан, яшь булуына карамастан, кичкенә түгел, яшь булуына карамастан, шундый шушы хадистан соң инде, шушы хадисны риваят иткәндә шундый сүзләр әйткән, шушы хадискә өстәп. Монсы инде пәйгамбәр сүзләре түгел, Ибн Умар сахабаның сүзләре инде, шушы хадисны әйткәннән соң риваят кылына инде. Иҙа әмсәйтә фәлә тантазиру сабах ди. Әгәр дә кич җитсә ди, син иртәне көтмә ди. Ягъни нәрсә дигән сүз?
Яра иртә белән эшләрмен әле, бер изгелек эшлисе бар ди мәсәлән. Намазны укылмаганда, бер ашсаң садака бирәсе бар диме, иртәгә биремен әле дип. Бер изгелек кыласың бар икән, иртәгә калдырма, иртәгә тормаска да мөмкин син. Чөнки бит күп булды кеше юклы, иртә белән тормый. Андый ниләр бит күп булды. Мәсәлән, мин тормышта да мәсәлән, безнең укытучы Мәдинәдә укыганда, Кур'ан укытучысы иде инде. Кич белән көләш, гаиләсе белән гадәти тормышта яшәгән, йокларга яткан, иртә белән инде иртәнге намазга тормаган. Йөрәге туктаган. Берни авыртуы да бер нәрсәсе дә булмады. Тик торганда йөрәк туктаган. Шулай бер кардәш булды, бергә укыган 32 яшьлек. 32 яшьтә инде ул Мәскәүдә Ислам университетында укыта. Шулай йокларга яткан, иртә белән нәрсә? Йөрәге туктаган. Шулай бер дус кардәшнең малай 10 яшь иде. Шулай йокларга ятканда инде иртә белән тора алмаган. Анысының инде йөрәге авырткан диделәр инде. Теге больницаларга йөргән булган. Үлемне кайчан көтәсен беркем дә белми. Ул иртәгә хәтлек яши аламы, берсе дә белми. Шуңа күрә ди, мөселман кеше изгелеккә омтылырга тиеш һәр вакытта. Әгәр дә бүген эшли ала торган яхшы изге гамәле бар икән, бүген эшләп куярга тиеш. Чөнки аның берни гарантиясе дә юк, иртәгә хәтлек торамау, юкмау. Бу хадисләр, бу сүзләр безне этәрә күбрәк ахират белән бәйләнергә. Бу вакытлыча дөнья белән түгел. Без белмибез кайчан иртә белән хәтлек яшибезме, юкмы. Шулай инде әйтә: "Ва иза асбахта фала тантазир масади". Әгәр дә иртә белән тордык икән ди, Аллаһ Таала шөкр итте, һәм дә өмет итмә кичкә хәтлек яшәүеңне ди. Син кичкә хәтлек яшәргә яши дә алмаска мөмкинсең ди. Чөнки беләбез бит, кемнәр гаиләләр белән яра кичкә кайтып җитәм, ашарга әзерләп куйдык та, юлга чыга да, юл фаҗигаһына очрый да, үлеп китә бу дөнья. Шулай бит ул кайта алмый. Күрә берни гарантия да юк ди, кичкә хәтлек яшәүең турында инде. Бездә бит кешедә таралган яхшылыкка инде башлыйсың, Аллаһка гыйбадат кылырга кирәк, намазга басырга кирәк, пенсия чыккач яшәрмен. Ул бик таралган бирәктә. Безнең яшьләр арасында инде кем сиңа гарантия бирә, син пенсия хәтлек яшисең. Бәлки син бүген кичкә яки иртәгә бу дөньядан китерсең, шундый имансыз хәлдә, шундый начар хәлдә, Аллаһка итаәт итмәгән хәлдә. Без моны аңлатырга тиеш, без сөйләргә тиеш, без. Шуңа күрә бу бик каты куркыта, бик каты этәрә безгә күбрәк изгелекләр кылырга, күбрәк Аллаһка якынайырга, Аллаһның гыйбадәтләребезне күбәйтергә, үзебез үстебездә эшләү, гыйлем алу, Аллаһка ничек якынайып була. Ва хуз мин сиххатика лимарадик. Хәмдис авырту килгәнче ди, сәламәтлеген кадерен белде. Yani selametliğini bildi. Yani avırtkaç bittiğinde selamet vakitte küp gıйбадат, küp izgilik, yaxşı ameller kişilik cemiyetke küp fayda getirip bular. Şolay bittiğinde selamet bulgandan da. Kimden Allah Subhanahu Teala'nın hüner bergen, şunun bilen indi kişiге cemiyete fayda getirip bular, izgilik kılıp bular, ihlas niyet bilen indi. Allah'a yakınayam deyip şu kişilerge yardım etem deyip bilmeme. Ama lakin avırtkaç anı işlep bulmuyor. Şolay bittiğinde Allah'ın indi bir paraliş buldu diye mesela. Tek karavattan aynatlasın silkenen. Sen kiselden haku bitip ecir savap kılalmıyorsun. Şu an göre nerse de selamet vakitte de kılıp kardı şu izgiligini faydalar getirip kaldı. Hem şulayık ve min hayatike li mautikti. Ulemin kilgenşi turmaşının kadrin bildi. Yani gününün kadrin bildi. Erem şerem etmedi, dilese koyadı. Şu izgilikte faydalıkta ütkerdi indi. Anlara bir galimnin sözün kitire. Eğer de Hamad bin Salama degen galim de, eğer de min aytsalar de, sen irtega ölesin de binde de. Min de bugünkü künge de bir gamelimni de üstüye almasıyım de. Galimler aytalar, buna şuşu galimnin nişik katı tege hırslığı turunda, şuşu ibadetka Allah'a yakın boyluğu turunda indi. Ol şun hatlik kup tırışqandı, izgilik qılırga, Allah'a yakınayuğa, ibadet qılıdadı. Hatta irtəgə öləsin desələrdi,
Кеше бит инде әгәр дә белә икән, ярты ел калганда анда күпмедер врачлар әйтәләр икән, күбрәк изгелекләр кылырга, тәүбәгә килергә аша. Шулай бит инде, яхшылыклар кыла башлый, үзгәрә анда намазга баса инде. Ягъни ул хәзер белә, Аллаһ хузурына күчәсен инде. Абу Галим әйтә, бер нәрсә дә өсти алмасы инде көнемә ди. Ничек тагын да мин күбрәк изгелек кыла алам. Шуңа электә һәр көнен изгелектә, гыйбадәттә, җәмгыятькә файда китерүдә үткәргән шушы галим инде. Бер нәрсә дә өсти алмаган көненә инде. Хәзер без үзебезгә карасак, безнең кимчелекләр, безнең анда нәрсә? Ноль, пустота. Шулай бит инде. Анда вакыт намазларыбызның кайратта күп кеше әйтә, кич белән җыеп укыйм, инде көндез укырга вакытым юк ишти. Менә моның инде яшәүше дөрес түгел. Ни өчен? Ул яши шушы вакытлыча дөнья өчен. Безнең иң беренче урында ахират булырга. Әгәр дә безнең эшебез ахираткә мишайта икән, без эшне алмаштырырга тиешбез. Киресенчә ахиратка ярдәм итә торган эшкә. Чөнки моңа дәлил булып тора, Аллаһ Субханаһу ва Тааля Куръанда әйтә, әгәр дә кем тиешле курку белән миннән курка икән ди, шушы авыр җирдән ди чыгу юлын күрсәтермен ди, көтмәгән җирдән ризыкландырырмын ди. Әгәр дә без Аллаһка тәвәккәл кылып, шушы гыйбадәтебезгә, динебезгә мишайта торган эшне калдырабыз икән, Аллаһ Тааля хәерлесен белән алмаштырып бирәчәк безгә. Шулай тормыштан бер мисал китерәсем бар. Бер дустым бар инде. Пиво сата иде, представитель булып инде. Намазга басты, бәрі 1-2 ел калдырмадым. Без моны насихатлыйбыз, вагазлыйбыз инде. Юк инде ди, аянда 80 мең, 100 мең акча да, ул 10 еллек, ул вообще бик зур акчалар инде бу вакытта инде. Мондай акча миңа каян бирсеннәр тагы ди. Теге иман заиф, Аллаһтан намаз укыйм бит, кичерер инде. Шулай, альхамдулилlah, инде вакыт җитте, теге шушы аятларны китереп нитеп инде. Аллаһ ризалыгы өчен калдырды бу эшен. Икенче эшкә керде. Аллаһның рәхмәте, менә шушы аят әйтә бит, кем миннән куркып ди, калдыра икән ди шушы гөнаһлы гамәлне, яхшысы белән алмаштырамын ди. Шулай бит, көтмәгән җирдән ризык. Бу кардәшкә дә шуннан яхшырак эләкте, тагын да күбрәк зарплата, күбрәк премиялар. Ул теге, строительный фирмада инде эшкә керде инде. Аллаһ тагын да шунысы кызык булды. Яхшы хатын бирде, аннары инде алар тиз генә, Аллаһ Тааля өйдә бирде аңа. Шулай итеп тә үсеп китте, шаккатып, хәбитен сан дусларына сөйләмне. Бер харамны гына калдырган инде, шушы пиво эшендә эшләү өчен Аллаһ Тааля ди, мен арттырып бирде ди, яхшы эштә бирде ди, яхшы хатын да бирде, өйдә дә булдым ди, яхшы машиналы да булдым ди. Менә Аллаһ бер гынахны калдырды, Аллаһ Тааля инде сиңа теге 5 тапкыр күбрәк кайтарып бирде. Без аны аңламыйбыз. Без һаман шушы өч тиенгә бәйләнеп ятабыз. Һаман шушы вакытлаша дөнья белән бәйләнәбез. Без аңлый алмыйбыз. Аллаһ Субханаһу ва Тааля кудрәт иясе. Бите эшләр, нәрсә генә дөньяда бите байлык Аллаһ кулында. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля кешенең калплары белән идарә итә. Синең начальнигың белән дә идарә итә ул, президент белән дә идарә итә. Аларның калбинә дә уй фикер салалар. Үзгәртәләр аларны да. Мәсәлән, берәрсе начальниктан курка бит, мен начальник намаз укырга бирмәй, шулай әйтә. Әгәр дә Аллаһтан телисең икән, сорыйсың икән, Аллаһтан иң беренче сора кирәк, начальниктан түгел, мәсәлән, динеңә зыян китерә икән, намаз укыттырмый, мәсәлән, эшендә инде шулай бит. Яки анда эшеңнән куам ди, намаз укысаң анда динеңне тотсаң ди, беренче Аллаһтан сорай кирәк. Хәерлесен бир ди. Бәлки ул эшен сиңа хәерсез ди. Бәлки шул дуа кылып, Аллаһ Субханаһу ва Тааля тәүфик салып, шушы начальнигын синсә үзгәреп китергә мөмкин. Яки Аллаһ Субханаһу ва Тааля сиңа хәерлелеген әзерләгәндер бу эштән китеп, сиңа Аллаһ Субханаһу ва Тааля тагын да яхшырак эшне әзерләгәндер. Бер кайчан да беренче чиратка шушы вакытлыча дөньяны куярга ярмый. Иң беренче чиратта һәр вакытта да Аллаһ Субханаһу ва Тааля беренче булырга тиеш, ахират беренче булырга тиеш. Калган Аллаһ Тааля үзе киләчәк. Һәм тормыштан моңа бик күп мисаллар инде. Кем Аллаһтан куркып калдыра харамны, Аллаһ Тааля инде яхшылыкны, халалны алмаштыра. Шуңа күрә бер кайчан да алдаланырга ярамый. Шушы вакытлыча ни белән инде, дөнья белән инде.
Чөнки Алла әгәр дә без шул Аллаһка итагать итмичә, Аллаһка гыйбадәт кылмыйча, акланып анда булмый бит инде дип, шулай дип, шундый халәттә үләбез икән, белмибез бит кайчан үләбез. Мәсәлән, анда Татспиртпромда эшлисең дип, бүтән эшем юк, бүтән кала алмыйлар. Әгәр дә син шул халәттә үләсең икән, Алла сакласын, Аллаһ Тәгаләдән нинди каты газап булачак. Син бит белмисең, бәлки син Татспиртпромда эшләгән вакытта син анда инфаркт булыр да үлеп китерсең. Кыямәт көндә шундый хәлдә кубар алачаксың, шундый харам саткан җирдә. Шуңа күрә Алла сакласын, шушы вакытлыча дөнья алдаланып, ахиратны сатырга ярамый. Бу дөнья ул вакытлыча үтә дә китә. Алла Субхану Тәгалә әйтә бит Куръанда: "Ва мал хаятуд дунья илля матаул гурур", дөнья тормышы ди вакытлыча гына шатлык ул ди. Әмма ләкин нәрсә фәма матаул хаятуд дунья фил ахирати илля калил ди. Бу дөньяның ләззәте ди ахиратныкы белән чагыштырганда бик кичкенә ди. Я бездә бу дөньяда бит алдаланабыз, рахат, күңел ачабыз шулай бит. Ләкин ул бик кичкенә. Ахиратта ул мәңгелек. Әгәр анда ләгәлсәң инде. Анда мәңгелек, анда рахат. Ләкин бөтенсенә инанырга бик көчле иман кирәк инде, һәм бик каты тақвалык кирәк, һәм бик каты үз өстебездә, үз нәфсебезне тәрбияләүдә эшләргә кирәк инде. Субханакаллаһу бихамдика, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.